Күн біз тірлікшілік тармағы өсіші мәселелеріне бағышланған матбуғат конференциясына жиылдық. Біздің қонағымыз ауыл қожалығы һәм азық-түлік министр орынбасары Хажипов Нәжип Нақипұлы. Һәм біздің бірінші сұрауымыз Нәжип Нақипович биылғы нәтижелер турында еді. Қысқаша ғана нәтижелер кетірсеңіз еді тірлікшілік тармағы турында. Біз нендей оңышлар белән тәмамлайбыз елны? Рахмат, хайырлы күн, Рамис әфәнде, хайырлы күн, хөрмәтле коллегалар, дуслар. 18 ел тарихка узып китеп бара. Тірлікшілік тармағы өчен ничек булды? Нинди куанычлары, нинди аның авыр вакыйгалары, мин шуларга кыскача гына токталып китәсем килә. Кыска гына әйтеп әйткәндә, 18 ел тірлікшілек өчен бик күп уңышлы, зур үсеш нәтиҗәләре белән булды дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин безнең үсеш бар, ул 1-2-3-4% тирәсендә. Минем өчен иң шатлыклы вакыйгалар берсенә тукталып китәсем килә. Быелгы елда без 5нче елда эш башлаган идек. Татар тукымлы атларны җыеп, аларны үзебезгә үчетеп, юнәлеш итеп, республикабызның төрле районнарында аңа хуҗалар табып, шушыны вакыт узганнан соң Мәскәүгә барып, авыл хуҗалыгы министрлыгында аңа аларга дип документ. Әйтергә кирәк, біз бу эшне уңышлы тамамладык быел. Менә декабрь айы башында 4 декабрь көнне без таныклык ала алдык. Таныклык ала алдык. Шушыңа берничә генә сүз яңадан өстәп әйтәм. Эш бик зурдан барды, бергәләп алып бардык бөтен республикабызның тірлікшілері біле, аның ат тармағында эшләүчеләр біле, районнар, әйтер идем, Лениногорский районы, Фәрит деген иптәшебез бар, безнең Набиуллин, ул моның төп хуҗаларының берсе булды. Аннан соң Әлки районы да эшләгән безнең эшмәкәребез бар, Фәнис исемле, ул эшләде матур итеп. Яңадан безнең Саба районында бар мондый атлар, Теләче районында Сәгыйд Гыниятуллин бик матур итеп эшләде. Менә бүгенге көндә ниһаять дип әйтик инде, татар халкының татар тукымлы атын барлыкка килде һәм без аңа таныклык ала алдык. 25 көнне аның төп нөхсәсен безнең кулга бирәчәкләр. Менә бу беренче шушындый шатлыклы вакыйга дип әйтсәм бик дөрес булыр. Бик дөрес булыр. Әле без 25 көнне безнең республикабызның ат тармагында эшләүчеләрне җыеп, шушы тармакны җитәкли торган Васил Гаязов белән яңадан киңәшмә уздырып, үзебезгә алга таба бурычларны куячакбыз. Инде төп тармак нәтиҗәләренә килгәндә, алар түбәндәгечә. Без 1,845,000 тонна сөт быел җитештереп, узганга караганда 1,2% артыклык белән бетерәбез бу 22,000 тонна тирәсе артыклык булачак. Санаганда нишләп болай гына булды? Әлбәттә, зур цифрлар күрәсе килгән иде, зуррак нәтиҗәләр күрәсе килгән иде. Белгәнегезчә, ел башыннан сөткә бәяләрнең төшеп китүе безнең ике кулдан тартып торды, итәктән тартып торды дип әйтсәк тә бик дөрес булыр. Кызыксыну кимеде. Шуның белән яңа тораклар төзү, тирлек алу һәм башкалар да әзрәк кенә тоткарланды. Аллага шөкер, бүгенге көндә бәяләр хәзер узган елга нәтиҗәлегә менеп җитте. Узган елга 25 мең артыграк. Без аны көтәбез инде беренче кварталда да, беренче яртылыкта да шулай булыр дип, димәк, алга таба карап эшләргә мөмкинлек бар. 1,845,000 тонна безнең бар сөтебез. Әлбәттә, без бу күрсәткеч буенча Россиядә беренче урында торабыз. 7,7% безнең өлешебез Россия күләмендә, үзебездә бөтен сөтне эшкәртергә дигән максат куеп эшлибез бүгенге көндә. Безнең бу юнәлештә мөгезләре тирлек ите, тавык ите, дуңгыз ите буенча 100% эшләнде. Үзебездә эшкәртәбез хәзер менә сөт юнәлешендә. Моның өчен 18 елда шактый гына күләмдә яңа сөт заводлары файдаланырга тапшырдык. Биектау районында Казан сөт май заводларын, менә Әлмәт районында хәзер яңадан җибәрергә, Теләче районнарында читкә чыгару, сөтне читкә чыгарып эшкәртүне бетергә дип, менә 19 елда шундый безнең алда бурыч куелды. Министрлык тарафыннан, Марат Утович тарафыннан һәм хөкүмәт җитәкчеләре тарафыннан. Менә бу юнәлештә бу өлкәдә эшлибез. Ит буенча ничек соң? Ит буенча безнең үсеш 1%. Әйтер идем, монда безнең соңгы елларда күбрәк тавык һәм дуңгызчылык тармагында үсешләр булды. Менә
бу юнәлештә дәген күпмедер безнең проблемалар бар. Ул да булса соңгы 3 елда тавык, дуңгыз итенә, аннан соң йомыркага бәяләрнең күтәрелүе сизелми, күренми. Ул безнең ничектер тоткарлап тора. Әмма ләкин рентабельне күтәрер өчен юнәлеш алып барырга кирәк. Мөгезле рәтерлек ите буенча шул узган елга күләмдә әлбәттә монда эшлисе бар. Яңа симертү майданчыклары төзү, аның буенча да эшли алып барабыз. Аның зурларын төзү дигәндә төзибез дигән. Әйтик, менә иң зурларының берсе Мамадыш районында программа Рифат Мәхмүт улы җитәкли торган шушындый оешма бар безнең авыл хуҗалыгы предприятиесе. Шунда 10 мең башка менә узып бара торган елда файдалануга тапшырдык. Моның буенча зона киңәшмәләрендә дә менә республикада уза торган 4 төбәктә бара ул безнең. Шушы көннәрдә анда да ассызыклап сөйләшәбез. Йомырка буенча миллиард 375 миллион тирәсе булыр дип өметләнәбез менә. Шушы январның 6-лар 7-ләрендә без ачыкларны җыеп алабыз. Ул 16%. Әйтергә кирәк, монда үзенең өлешен безнең Акбарыс холдинг кертте. Акбарыс холдинг һәм аның цифрлары шактый зур. 851 миллион штук. Менә шушы Акбарысныкы 60%-тан артыграк була. Аларның өлеше, алар анда үзгәртеп кырдылар, яңа технологиялар кертеләр дөнья күләмендә булган. Нәтиҗәсе шушы. Иң зурысы шулар, калганнар инде кичәрекләр һәм төрле фермерларны дип әйтер идем. Инде баш саннарына килгәндә хәлләр ничек? 354 мең безнең төп эш коралыбыз дип әйтимне бу очракта савым сыерлар, biz аларны саклап кала алдык. Бу узган елга күләмдә 354 меңдә 400 баш. Бу Россиядә иң зур баштаннарның берсе, төрле категориялар буенча. Шуның иченнән мөгезләре төрле бөтенесе бергә 1 миллионда 7 мең, 10 мең тирәсе безнең. Бу кызганычка каршы әзрәк кимендә 98.4% тирәсе була. Әлбәттә, төрле сәбәпләре бар. Без бу өлкәдә киметмичә алга таба саклап бару шушы бер югарылыкта тотарга дигән фикердә торабыз савым сыерларны. Арттырырга да түгел, киметергә дә түгел, бәлки аларның сөт бирүчәнлекләрен арттырырга, аның өчен яңа технологиялар кертү, ашатуларны нәтиҗәләштерергә кирәк. Дуңгызлар 464 мең. Безнең соңгы елларда дуңгызчылык тармагында электән калган технологиялар 70-нче, 80-нче, 90-нчы ел технологиялар булган хуҗалыкларда бетеп бара һәм инде промышленность төбендә булган, нигезендә булган шушындый технологиялар эшләп. Елгы елда Финикасны тапшырдык. Тукай районында 800 башка 2400 тоннага яңа бер комплекс булды. Алар ябык режимда эшләр, аларның сезнең ишеткән күргәнегез бар. Республикада 450 мең тирәсе кәҗә һәм сарык бар. Кәҗә сарык бар, ул 98%, шул бер күләмдә тора. Шуны әйтер идем, Савода безнең 7 мең кәҗәгә исәпләнгән. Кәҗәгә исәпләнгән, савым кәҗәсенә исәпләнгән. Россиядә иң зур комплексы бар. Бүгенге көндә бу моторга эшләп килә, төзелә, зурая һамандаган. Бу шушы Зааницкий нәселле тукымлы кәҗәләр монда бүгенге көндә эшләр, моторга юнәлешле күрсәткечләр дә әйбәт кенә, төрле продукциялар эшләр. Алар безнең Мария Республикасында бергә шунда җибәреп эшләр, сөт кәҗә сөтен. Бүген моторга эшләп ята. Тавык кошчылык тармагына килгәндә 18 миллионга якын төрле кушкырт бар республикада, бу 4%. Әйтергә кирәк, шактый зур сан. Соңгы елларда бу тармакка үсеш күзәтелә. Шәхси секторда да, фермерларда да, авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бик тиз, аннан соң эффективно тиз бирә шулай бит. Анда 38-40 көндә өлгерә бер ойларлар. Тавык ниләрен үзегез дә беләсез инде, күбегез бәйләнгәндер бу эш белән. Яз көннәре бик күп алар ниләргә, дачаларга киткәндә кешеләребез күренә, тармакка үсеш бар. Шуның белән бергә безнең игенчелек тармагына да. Яңадан бар безнең шундый категория хуҗалыклар, авыл хуҗалыгы дип. Мин бүтән категорияларны әйтеп аңлаган булсагыз, монда шәхси секторларда керде, фермерларда, ниләрдәге авыл хуҗалыгы предприятиеләре. Әгәр дә кызыксынсагыз, булардагы цифрларга тукталам. Булар инде элеккечә әйтсәк, колхозлар, совхозлар дип әйтим инде. Аларда цифрлар ничегрәк? 1 296 000 тонна сөт, 2% монда. 2%. Ит җитештереп сату 372 мең тонна, или 2.1%, һәм монда безнең 1 миллиард 68 миллион җитештерелде йомырка.
бүтін түр продукциясы бойынша дагы біздің республика жетерлік жетіштірі, һәм ол түрлі нормативларға туры келе бүгінгі күндә. Біздің продукциядан Аллаға шүкір алай бір нендей проблема бар деп әйтә алмаймын. Зорлары бойынша мен айтып кеттім, Ақбар санда көпміз жетіштірген, ит бойынша біздің ең зор тауығы жетіштіре атаған предприятие жылына бройлер. 121 мың, 120 мың тонна белді жетіштірешек, бұл біздің 2%, 16 мың тоннасы өсіш берешек. Ең зор көрсеткіш ошында. Соңғы елларда олар яңа проектлар іштәлер, біз күтәбіз, алдағы 19-20, 21 елларда олар өздерінің шушы болған итлерін 2 мәртебе арттырылар деп. Шулай біздің Ақбарыс 75 мың тоннаға бара ит бойынша бүгінгі күнде 62 мың тонна жетіштірілер, шушындай көрсеткішлер оларда. Доңғыз итіне келгенде келесі ел бетінде доңғыз елі, шулай бет, аларға да тоқтап кетсек дұрыс болар деп айтасым келе. Біздің камы күні бар енді 50 мың тонна ит білен, ол шулай стабил. Бір жоғарылықта бар аматырын айтып, өзінің керен ішкертуі бар. Оларнықы 49-50 мың тонна бір тирада бара, ол біздің 56-57% республиканы алып тұра. Авангард бар біздің бұл арайында Ақбарысынықы. Олар біздің 15 мың тонна жетіштірі, Сабада 9 мың тоннаға яқын Татмит агры деп айтабыз. Олар іштейлер біздің Ялтау, Лениногорскіда, аннан соң бар Зорлар, Наурыз Әгіржеде, яңадан бар Салман Әлкиде біздің, Әлкиде бар мұнда Юғарыстанда һәм бар біздің балық бестесі райондарында Зорлар кішкенелер бітті қазір. Бұлар барса да ябық режимде іштейлер, 4-ші компартментқа туры келелер. Африка шумасы турында ешіткеніңіз бар барығыздың да. Кіртмәсен үшін шошындай ветеринария яғынан тәләпләргә туры кетіріп ішлейбіз. Ақшаға кіргенде, қысқаша ғана біздің бүтінісі 90 миллиардтан артық ақша кірген бар. Аның 58 миллиарды тірлікшіліктен шуның 64% бола бұл біздің сүттен 23. Ұзғанына қарағанда біздің 2%-қа кем. Нәрсе кемнің сәбәбі, еткенімше ел башынан қызғанышқа қаршы сүт бейелері бойынша зор проблемалар болды. Біздің ол 26-27-30 сумнан түсіп кетті, 17-18-16 сумға шундай günler болды. Бүгін яңадан енді міне кері орнына басты. Бірнеше районға даған тоқталып кетесім келе ішлей тұрған Hürmetli kollegalar, бүгінгі күнде продукция қоя бар. Қойда біз кірті алабыз яңа технологиялар дүния көлемінде болған. Кіші факторынан есеп кетіп бола, шуларда ғана бар. Міне зона кеңешмелерінде отырда сөйлештік, жетекшілеріне жиябыз, администрация басшылықтары барсы біледеген. Қойларда бар, айтық міне Көкмара районы. Ол біздің ең көп көлемді жетіштері 88 мың тонна, 100 мың тоннаға баралар. Соңғы елларда яңа түзіліштер бұларда көп болды. Яңа комплекстар салдық. Уахит, Урал, Восток қожалықтары, яңадан салалар міне олар. Моторған айтып, Этне районында соңғы 10 жылда іштеді 2 мәртебе өзінің көрсеткіштерін арттырды. Ондан соң біздің Мамадыш районында міне программаны айтып кеттім. Яңадан бар біздің Балташ районы бүгінгі күнде бек моторған айтып міне ішлей яңа түзіліштер әкірді. Биылдаған ауыр елдіға қарамастан 2 объектқа тұтындылар. Яңа міңәр башлы. Қазір енді түзейбіз. Ликсе линейка деп айтабыз енді сау заллары түгіл. Нелер қоя башладық. Түгәрәк біле сауға тұрған карусель деп татаршасы нешек болардан карусель. Шондайлар оны да роботқа қоябыз. Біздің роботлар бойынша дағын шақты көлемде іштер алып барылы. Мына Саба районында мен айырым айтып кетер едім. Айырып 2400 башқа бүгінгі күнде түзіліп ята 500 башын бірінші кварталда файдалануға тапшырамыз. Ондан соң Оқтанышқа біздің роботлар білән келіп кірділер. Қазір анда ішләп яталар. Ғыммен алғанда келесі елға яңадан бір 12-14 робот объектлары барлыққа келдер деміне кеше яңадан келіп кеттілер. Сөйләшіп отырдық ауыл қожалығы министр. Әлбәттә шундай нелер кішілері бар. Этне районы Ленин колхозында 420 башқа 6 роботқа қоябыз деп итәләр. Һәм план проектлар ішілер дәулет ярдәме бар. Ауыл қожалығы министрлігі Мәскеуден түзіліш үшін 25%-ын мұның кері қайтарып бері бюджетті. Мына шушы 19-20 елларға бұл әйбірлеріне файдаланып қаласы еді. Шушы карусельні роботлаштыра башлайбыз енді мына Қызыл ел қожалығы Балташ районының шушыңа бара 1000 башқа кіргенде робот сыйырға ертіп қоя. Шулай өзелі мені, оннасы кішіден бүтіне кете атырған шушындай әйбірлер турында іштәу ятабыз, мәшік келіп іштәу ятабыз. Қызғанышқа қаршы әлі республикада біздің бір 30-40% сыйырларыбыз
дүм искіше түгел, искішерек сауа деп айтсақ та дұрыс болар. Міне шулардан алдағы 3-4 жылда көп көлемде максимал деп айтымын кетесейді. Мына бұрышлар шошынды интерлікшілікті. Ғыммен алғанда яңа проектларға Қазақстан зор. Мына кімдерні күтеміз 19-шы жылда Озна Қағир районында біздің бұларды беттім, Сабаны мен айтып кеттім, Балташыны айтып кеттім, Әтнәді біздің айтып кеттім, Тоқай қожалығы, яңадан Урал қожалығы, Балташта 5 қожалық, Оқтанышта біздің келесі жылға яңадан 5 қожалық яңаға кір деп ойлаймыз. Мына бұлар енді кіші факторынан кеткен, яңа технологиялар біле дүния көлемінде болған. Шушылар өлкәсендә алып барасаклар. Аннан соң безнең төрле грантлар бар. Фермерларга кооперация өлкәсендә быелгы елда алар матур гына эшләде. Киләсе елга да калачаклар. 30 миллионга җиткерәбез фермерларга күләмнәрне. Инде башлап җибәрүчеләр 3 миллион күләмендә кала. Шулай ук шәхси секторга булганда төрле сатып алганда geri кайтарып бирү бәяләр, geri кайтарып бирә торган аларны да калдырдык. Гомумән бөтен шушы ярдәм 2,4 миллиард кичкенә бизнеска дип әйтик, алар киләсе елга да калачак. Яңа кооперация формасы менә әле генә сөйләшеп алдым үземнең коллегам белән. Сезнең алда ул берничә мәртәбә чыгыш ясаган Ришат Рашитович. Ул бу өлкәне үзе алып бара. Җитәкли 70 миллионга якын кооперация менә яңа форма түгел инде ул электә бар иде. Аны көчәйтеп җибәрергә Үз вакытында без төзедек, матур итеп 80-га якын тирлекләрне сою эшкәртү пунктлары апладылар. Бүгенге көндә эшләп яталар. Менә хәзер яңа җыелышып берничә фермер үзендә эшкәртеп, аны сата торган итеп, сәүдә челтәрләренә керә торган итеп, сыйфатын яхшыртып, менә шушы нидә быел эшләп яталар. Шушы арада гына менә конкурслар бүгенге көндә авыл хуҗалыгы министрлыгында баралар. Авыл хуҗалыгы министрлыгында баралар. Азык запасына килгәндә хәлләр ничек? Әйтер идем, быелгысы елда без 18-19 елга җитәрлек күләмдә азык берәмлеге җыя алдык. 27-дәген 2-не узган елда калган әзрәк запасларыбыз бар. Үзебезнең ул җитә 18-19 кышлату чорына. Нәрсә әйтәсем килә? Хәзер азыкның сыйфатына бик зур игътибар итү. Менә шушы моның буенча эш алып барабыз. Аксым җитмей, бүгенге көндә республикада шактый зур күләмдә, бүген дә менә әле монда килгәнчә бу өлкәдә шушы зона киңәшмәләрендә дәген моны җиңәсе иде, тутрасы иде үзебезгә. Чөнки монда инде чәчәсең дә җыясың, сатып аласы юк, үзебездә эшләп була дип әйтәсем килә. Яңа технологиялар бер рәттән тирлекне бастырып куйдың, генетика бар республикада ул бүген иркенләп 7-8 тонна бер сыердан сөт савып була. Анда генетика бар безнең, ашату ягы әзрәк кенә менә әз генә аксый әле. Ул якны менә күңелне борчып тора торган әйберләрнең берсе, моны әлбәттә бергәләп җитәкчеләр белән, сезнең белән бергәләп, сез күп йөрисез, бергәләп моны эшкәртәсе иде. Икмәгебез җитә, Аллага шөкер, фуражга җитә безнең, бар бүгенге көндә. Анда авырлык юк ул яктан, ашатып, матур итеп, әле менә Күзедәге матур гына килде бит, кышыдагы матур гына бара бүгенге көндә. Гомумән мин теге кайгыра торган андый авыл хуҗалыгында проблемалар бар дип әйтәсем килми тирлекчелектә. Әлбәттә, кешедән тора, кеше факторына китәргә, әгәр дә бар икән кешегә әйбәт итеп зарплатларын, хезмәт хакларын түләп, аларны кызыксындырып, шулай итеп уртаклык табып эшләгәндә безнең бурыч куелды. Тирлекчеләр тарафыннан 2 миллион тонна сөт дип 20 елга Шушыңа чыгасы иде. Ким дигәндә 6 тонна сөт, 6000 литр бер сыерга, бүген әле 5600 килограмм. Аңа чыгасы иде. Аннан соң 700 мең тонна ит. Менә алдагы 3 елда шушындый авыл хуҗалыгы министры тарафыннан безнең тармакка бурыч куелган. Бүген шуларны тормышка ашыру буенча эш алып барабыз. Хәлләр ничегрәк соң менә көндәлек тормышка килгәндә, бүгенге көндә без Россиядә иң күп сөт җитештерә торган төбәк республика дип әйтим. Бүген ул безнең 7,5%, 4% үсеш белән бара. Әлбәттә, җоклап ятасы түгел. Күрше республикаларда тик тормыйлар, бөтенесе дә эшли бүген. Россиянең үзе буенча 5% үсеш белән бара бүген. Менә кызыксынсагыз, цифрлар белән Аннан соң менә күрсәтә безнең Удмурт республикасы, Удмуртиядә аларда да күрсәткечләр әз түгел, калганнарда да гомумән бөтен Россия буенча авыл хуҗалыгы тармагы алга таба юнәлеш үсеше бара. Яңа проектлар буенча әйтеп киттем, менә көтәбез Бөгелмәгә килүен, безнең зур объектлар бар 19 елда, шунда 3300 башка
Туктап торга ярам. Ягар да туктасаң икән, бүген синең урынга икенче килә дә, әйбәтләп кенә сата башлый, чәеп китәсең, югаласың. Шушындай нәрсәләр. Инде республиканың бүгенге көненә килгәндә, менә сөткә килгәндә, сөт бүген төп акча чыганага безнең, төп акча чыганага иң зур савап алу күрсәткече ул безнең Әтнә районында 24 литр бер сыерга, аннан соң Мамадыш, аннан Күкмара бара, Саба, Балташ, Түбәнкама, Азнакай, Актаныш, Нурлат районнары бара бүгенге көндә. Республика буенча 13.9 литр сөт савабыз, ул узган елга караганда 400 граммга артыграк. 4% үсеш белән барабыз бүген. Яңа елга чыкканда теләк бар инде, ничектер менә шушы калган көннәрдә яңадан җыелып, шушы киңәшмәләрнең дә файдасы булыр дип уйлыйм. Көндәлек алар белән элемтәдә дә торабыз. Яңа елны 5% белән башлап, шушы айтып, яңа елга шушындый үзеңә шундый бурыч алып керәсе иде. Чөнки безнең коллегиядә дагы республиканың президенты, хөкүмәтебез куйган бурычлар терлекчелек өлкәсенә. Гомумән алганда мин үтәрлек цифрлар дип моны күз алдына китерәм. Аның өчен бөтен ал шартлар тудырылган. Бик күп ярдәм менә быел бер генә цифрга туктыйм. Без 2.4 миллиард дәүләт күләме, дәүләттән ярдәм алдык сөт бәяләре кимү аркасында һәм әйтергә кирәк, әгәр дә бу ярдәм булса, үз вакытында президентка бик зур рәхмәт. Булмаган булса, әлбәттә бүген инде вакыйгалар икенчерәк төшә алган булыр иде. Сыер саннарын әйтеп киттем, цифрларны киметмәдек, саклап кала алдык. Киләсе елга бюджетта каралган суммалар безнең 19 елда 18дән ким түгел. Сөт буенча да башка юнәлештәр, нәселле терлекләр буенча дагы, башкалары буенча дагы. Аннан соң менә техника, технология барудан әйтәбез инде. Саву залларына башкаларга 60-ка 40 программасын яңадан кире торгыздык. Аның буенча да куанычлы хәбәрләр. Гомумән шушындай менә шартларда эшлибез бүген. Менә кыскача гына шушы. Нәҗип Нәкифович, әңгәмәнең башына кабат әйләнеп кайтып, менә бу атлар турында мәгълүмат өстәмә бирә алмассыз микән? Нәрсәсе белән аерылып тора менә бу татар токымлы атлар? Республикада күпме алар? Сез беренче хуҗалыкны атадыгыз. Нәрсәсе белән аерылып тора бу атлар? Татар токымлы атлар нәрсәсе белән аерылып тора? Алар бик чыдам. Әйтергә кирәк, алар инде Чыңгызхан заманнарында ук булганнар. Күк атлары небесные кони дип аталганнар. Чыдам атлар. Аларга кышка азык әзерлисе юк. Үзләре аяклары белән эзләп, карасына эзләп табалар. Әзерлисе юк. Аннан соң алар көнгә 100, аннан артык километр йөргәннәр, шушындай чыдам алар бөтенесе дә генә. Алар әлбәттә гәүдәләре кыскарак, 135 см тирәсе, биеклекләре. Алар бит инде үз вакытында әйтик аскәрдә кулланганнар, чыдам атлар булган. Икен алганда ул чапкан көн 120 км менә күз алдына китер 120 км аттан ничек барып була. Ул вакытта барганнар, йөргәннәр. Бер көнлек один конский правик аталган име, бер көнлек йөргәннәр, шулай итеп вакытны алганнар. Шул вакыттан булган. Безнең бар ул башка төрле халыкларыбызның атлары, әйтергә кирәк, Кировта да бар ул, Вятский дип атала бит, шулай бит. Аннан соң бар безнең Нократ атлары дип әйтик. Аннан соң башкортларда да бар ул, Якутларда да бар, Алтайда да бар. Ул атлар бар. Әле мин үзем кичкенә чакта аларны көткән кеше, атланы биргән кеше, аннан соң инде менә алар кичкенә дип, ит кирәк дип, аларны бер ара киметтеләр шактыйга. Әлбәттә, бу 3 көнлек хуҗалыкта түгел алар. Бүгенге көндә безнең ул атларны саный башласаң 300дән артык инде безнең учетка кергәне. Алар бар, минем үз күземдә күрдем. Тәтеш районында бар, Актаныш районында бар, Әлмәттә күргәнем бар. Андый атларны яңадан Азнакайда күргәнем бар. Гомумән алар бар. Әз күләмдә хәзер уларны бер системага китерәбез. Аның өчен аерым бер әйтик отчет формасы булдырабыз инде шушы атлар өчен. Безнең ассоциациядә атлар буенча федерациядә моның буенча да эш алып барабыз. Аларга күпмедер күләмдә саклап алыр өчен, аларны арттырыр өчен әйтик бия һәм кылын аларга күпмедер финанс ярдәме дә күрсәтергә гомумән бу юнәлеш алып барырга. Әйтер идем, бу кымыз өчен әйбәт. Бик әйбәт булалар. Алар әйткәнемчә ел әйләнә тирәсендә күтәргә була. Аннан соң аларны төрле чаралар, сабан туйларда кадәр бик кулланыла. Быел инде үз алар белән коягына бармады, ул атларны Курганга да алып барып чаптырдык, Әлмәттә дә чаптырып карадык, Лениногорскийның үзендә уздырабыз шундый бәйрәмнәр, Казан ипподромында чаптырдык. Аннан соң менә 130 километрга безнең Кырлайда бара бит шундый
от шабышы деп әйтегенде конный пробег деп атала, анда 80 километр алып алар бардылар. Еркіннен барып қайталар, бірай бірде мына 100 километр келесі жылға шақырам. Ол біздің сентябрь айларында бола келегіз. Егер де көңіліңізде болса, сізге атын әзірлеп қоямыз. Аттары 130 километр айданып қайтасыз, 4 шейіп кетесіз де кешке 6 айданып қайтасыз. Анда қыздар шабалар. Қыздар атланып жүрелер көбірек. Мына Лениногорскіда біздің бәйге бола. Біз аны мойның суыта шембәгән ишек туры киләр, 19-лар, 20-лар, 21-ләр көннәр моторайга ел сайын. Рәхим итегез. Менә бүгеннән чакырам, уздырабыз киләсе елга. Бик күп кеше катнаша. Кымызындаган авыз итеп карарга була, башка продукцияларында авыз итеп карарга була. Үзегез атланып та җирип карый аласыз. Әммән әйтергә кирәк, бу спорт юнәлешендәге атлар булачак. Һәм инде кымыз итештерә торган. Бик матур атлар, алтын сындалар менә. Елмайып кына торалар алар шундай. Бүтінесі дәген. Сұрауларыңыз бар ма? Рахмет. Еще сұрақ бар еді. Нәжип Нақыпович, Шахри Қазан газетінен Зухра Садықова боламын. Сіз енді сүт бойынша айтып кеттіңіз әмігіз бәйелеріне. Бұл енді тірлікшілікте ең зор проблемаларының бірісі болды, бұл айырыша да сезілді. Мына шушы сіз енді түгі қазір әйттіңіз сүт бәйелері үсуге таба барады дегіз. Қазіргі уақытта орташа сүт бәйесінше сұны тәшкілікті хан бұл мәселеде алдыңғы районларыны, арттарық баратағы районларыны білгілеп бола ма? Бұл бір сұрау. Мына бұл әлігі проблема сүтчілік бизнесінде ничек сезілді? Сіз енді біраз айтып кеттіңіз, қызықсыну кемеді дегіз. Әміне шәхси қожалықларда шушы проблема арқасында баш сыйырларының баш саны кеметушілер болды ма, сезілді ме? Сіз аны тойдығыз ма? Сізге мөрәжәғат күштері болды ма әлігі мәселе бойынша? Үшінші сұрауым, йомырқа бәйелері артмай деп еттіңіз. Мұның сәбәбін неде көресіз? Йомырқа бәйелері қамашыл бір дәрежеде тұрады дегіз. Рахмат сұрауларыңыз үшін. Бірінші сүт бәйелері бойынша ол бүгінгі күнде 26 сум тирәсе, ұзын айлы біле шушы бір нәтижеде тұра. Сүт бәйелері мен мұнда айырым районларда айтсам, ол бик дұрысы болып бітмей тұрғандар. Чөнки сүтіне түрлі жерге сата, трейдерларыбыз даған бар. Бұл юнәліште мына соңғы болған кеңешмелерде бірнеше районына айтып кете алам. Әлі қожалық район бойынша, һәм қожалықлары бойынша. Әйтергә кирәк, бұл юнәлештә безнең булган менә бу нефть ягы дип әйтегендә, ул якта Баулы районында шактый ким саткан қожалықлары булды безнең. Аннан соң Лениногорский районында безнең андый қожалықлар бар. Яңадан безнең андый қожалықлар бар безнең Әлмәт районында нәрсәдән тора? Süt bit hazır balay gına satıp bulmuyor. Onun kulemi gerek, hem sıfatı gerek. Kimnin kulemi var? Onun elbette beyesi de var. Onun şistalığını karıyorlar. İlk şista süt koydu bugün. İlk şista süt ne? İtalamın Respublika'da ideal diye ettiğin değil mi? Robotlardan alıyoruz yani. Ona bizden savada ikişirme hocalığı var. Züfer Zinnetoviç, firmer hocalığı indi bizden. Onun sütü idealini, sıyırları op buna varıp karasınlar. Onda somatik klitka diye ettiğimiz indi bizden. Onlar buna onda yok derecesinde ideal. Şuna göre bunda her hocalıkның, her kişinin özünden tura. Şahsi sektorlarga kelgende elbette 12 so'mga 11 so'mga tushganlari bo'ldi. Bugun 16-18 so'mga minib baralarındalar. Elbette bunda yamada şol kulemge beylengen, ondan sonra onun sifatına beylengen. Hem bizden indi traderlarının namusuna da beylengen. Deb aytasım ki, onlar jiyalar buna, onlar tapşağlar. Doğrudan doğru aytamiz, şuna göre biz indi bugün ossızlıkla aytamiz. Her hocalık yetakçisine Irak qarab işləgiz. Alдағы 2 yılga qarab işləgiz. Dogovorlarınızı tüzügiz. Bizden süt çıkartı zavutları bilen. O vaqtda belki anday sikiro bulmuyor. Alarda bulmadı mı? 18 yıl sabah buldu indi köp kişiler için. Şu aytib işlerge kerek. Anday vaqtda bulmuyor. Elbette onların sütleri bu yıldan da 20-24 so'mdan düşmediler. Tigilerine şekilde. No indi bizden alдағы yılda bulgan idi 33'e mingenler. Ona da minmediler. Ortaşa onlara rentabillikni onlar verdiler. Yumurka beyleri kelgende mügüzleri tirlik. Ondan soň doңuz itine kelgende beyler soňky yıllardalar bir tira turasa bilen mügüzleri tirlikniki eybet yuqarı kategoriyali it. Onda 4 ile 5 sentner mügüzlerniki ol 125-130 so'm tirasi. Endi sıyırlar Munda çıkarılgan neden sağula turan gruplardan alarnıkı 110 so'mga kadar. Yumurkanık indi bizniki 40-50 so'm tirasi jul tiratıra. Ana turu bizning için satıp alışlar aybet. Elbette mana başka ilerden qaraganda
Онда кіре тұрған шығамларға қарағанда олардың көбірек көресі келері. Мен алғанда, аның бүгінгі секінде көлем біле, еткенімше яңа технологиялар біле, бұл бәйелерін шұрайтып, олға табы алып бараға керек. Тірлік саны Шақсы құжалықларда сиырлар соны кемеді? Шақсы құжалықларда сиырлар қазір açık бұған алайым әлі. Кемемеді? Білесің бі? Кемемеді. Мен өмесін бек шап, мен тігадырақ сифр айтасым келе. Шақсы құжалықлар бойынша. Шақсы құжалықлар бойынша мұна 1 декабрь қалған сифрлар біздің. Сиырлар бар 110 мың. 99'da 6,6% деп айтып енді 6%, 100% ұзған ел бойынша аштырғанда, ұзған ел 100'da 2 болған мың. 100'da өтіп 2. Бұл 109'da 8. Анда әзгена бар, әзгена болар енді. Кемемеді, рахмет. Hükümeti bizge, biz onlara көп yardım etip barabız. Bugünkü sekinde vitaminler hazır nişik oldu. Bizim barıt programlar, kiçkine simya firmaları diye aytıyor. 6 sıyır, 5 sıyır, 3 sıyır andayları biləsiniz, özünüz qaysa yaqta? Azına qaysa oldu? Ormanayda mına sizde de şulay indi. Ulaqlara da qaytıb berебиз. Şuşunday programmalar biz vaqtında berген 200 мың berdik, özlərisi tüzüylər, işçiler oldu hakimge. Ondan sonra azıq bilə alındı, problemler yok bitinde pişen, köp mü kerek, tege ele gerek. Biz gerekti inşallah şavarga hazır aytып бериши yok, betiydi şulay bet. Hazır azıq boyunca problemi yok. Şunday firmalar köpeydi respublikada, Qızaqstanda аны бизнеске айландырды. Біреу гына түгел, бір кішіде. Әлбәттә бір ауыл қартая бара, әйтергә кирәк, моны танырга кирәк. Енді менә бизнеске айландырып, анда сыерларын санын арттырып, 3 итеп, 5 итеп, 7 итеп, 10 итеп, шушындай шәхси хуҗалыклар көбәйеп бара бүгенге көндә. Монысы әлбәттә күңелле сөйенеше бар һәм аларның бәяләре дә бер сыерны кыш шикелле генә бер чиләк саткан чагына булмый бит. 3-4 флага дип әйтгәндә бу ишарәттә сифатына карап, кешесенә карап, анда бәяләрдә 1 тәңкә, 2 тәңкәгә булса зуррак. Ел сайын битинде сыерларга һәм кәҗәләргә субсидия бирелә. Менә киләсе елда андый планнар бармы? Бөтенесе дә булачак. Бер ай бердә калмый, сайтта бар алар бөтенесе дә, сарыкка да, кәҗәгә дә була. Кәҗәләргә бар бирештем инде дидем. Кәҗәләргә дә була, барсына да бирәбез. Сөткә, әлбәттә, аның сөтенә карап бирәбез безнең өйгә, сатканга карап. Безнең мин суммасында әйтәләм, 700 миллион тирәсе булачак сөт саткан өчен. Siz aytdingiz, mana sıyırlarının sonu artmıydı, kememiydi, biz şunday maqsad qo'ydik deb aytdingiz. So'nggi yillarda bitinde ular orttirga tegish deb degan maqsad bor. Ne sababli bu buni siz to'xtatırga kerak deb o'ylaysiz orttirib? Sıyır sanını arttırу biz андай o'z maqsad so'nggi yillarda qo'ymaymiz, onun produksiyasini arttırga. Tege bir sıyır 5 sıyır asırancha 8 sıyır asıra deb aytaydı. Tatar xalqının şunda bik motor maqala var. Şulay bit. 2 sıyırdan anda şermek tutsa, bir sıyırdan 6 ming savara kerak. Onun için urni kerak, tutarga kerak, kişisi kerak, onun oşatırga kerak, onun şulay bit. Texnikisi kerak, onun şu yo'nalish olib boramiz. Ishizda 50 ming sıyır tugul ol. Bugungi kunda 235 ming var bizning sog'im sıyırlar xo'jaliklaribizda. Şahsi xo'jalikda tugul, ауыл xo'jalik предприятияларында аларның продукциясын арттырасы иде. Нәрсәгә яңадан менә аның күләмен арттыра, аның продукциясын арттырып булар. Генетика бар бүген. Ошатырга кирәк, менә ошатуны тәртипкә китерсәк, менә без теләгәнчә нинди машина белән йөрибез? Иномарка белән йөрисез. Нинди белән йөрисез? Иномарка белән. Берегезнең дәгән утырасы килмәгән вазга даган инде башка машина аңа кирәк. Әйбәт кенә 10 мең километр узган сай майын алыштыргаймы? Сыерда шунда инде. Суын ішілтірге керек, 1 литр süt алу үшін 4 литрны. Ана үшін технология керек, ошатырға керек, структурасын рационнан қарарға керек, күндәлік бере тұрған айтып. Мұның бик көп нишкәлектәре. Менә шушындай. Безнең сыерлар барсы да хәзер шушындай югарылыкка мендәләр, аларга шундый караш керек. Аларда süt алып була. 6-7 меңне иркен алып була. Анда безнең мисаллар бар. Менә Актаныш Азнакай районыннан. Анда Союзагыр салып куйды комплекс шулай бит, беләсез. Яңа комплекс, мотор комплекс. Барып карагыз булганыз булмаса, агачтан ошондай клеёны брус дип әйтәбез, ябыштырган брустан эшләнгән. Үзебезнең Татарстанда туып үстерелгән таналар, беренче без аулаган таналар 48 35, 37 литра каршы бирәләр. Шундагы шикелле ашатсак. Менә күз алдына китерегез, авылда булган кешеләр, без инде әриләр савып керсәләр, бер чиләк сөт, ой дип әйтәләр. Шулай бит анда 2 чиләк бирәләр. Шулай дип ашатсак, нәрсә кирәк? 3 сыер, 5 сыер тотарга. Шулай бит. Siz әйткән шушы күләмдәге сез куйган максаттагы күләмдә сыерлар сөт берсә, республикада күпме булачак? 2 миллион дип сөйләшәбез.
2 миллион сот керек бізге. Біз Россияда бірінші бұларға тиіш, өзіміздің бұларға тиіш біздің орнымыз базарда. Көресіздер бит, Россия көлемінде соңғы уақытта ауыл қожалығы продукциясы ол әйтегенде мына оборона өлкәсенә қарағанда сату буенча шетелдерге ауыл қожалығы продукциясы мында әлбәттә икмәк көгілішін алып тұра. Олға шығып бара шулай бит. Хәзер мына яңа bu ayrım tema. Әлі bu өлкәгә өлгереп тәүтәрә кирәк, әзерләнеп тәүтәрә кирәк. Яңа милли проектлар эшләшәбез. Анда төп бурычларның берсе куелган, ул да булса экспортка чыгару. Әле бу сатмаска тиеш бүгенге секендә сөтне түгел әлбәттә. Сыр, шулай бит анда төрле товарлар, башкалар бездә җитештерелгән, чиста продукцияда җитештерелгән, экологик таләпләргә җавап биргән. Менә шушы юнәлештә эшләргә бурыч. 2 миллион тонна biz Татарстан эчәргә бурыч куймыйбыз. Без 400 литрдан артык сөт җитештерәбез бер кешегә. Аның 350 литр менә монда җиткән шулай бит. Сатырга кирәк, акча эшләргә кирәк бүген. Аның өчен бөтен мөмкинлек бар бит. Менә шуның өлкәсендә бүген әле безнең бүгін китте делегация чыгабай миранырга. Бүген делегация чыгып китте, менә Казакстанга чыгып китте, Кытайга таба курс алып, һәм башка илләргә таба өйрәнәбез, лабораториялар ясыйбыз. Шуларга нинди аларда таләп куелган? Кертирисен продукцияны шуларны өйрәнеп, шуларга чыгару буенча эшлибез. Бүген кара утырып булмый, үзебезгә җитә дип. Россиягә да җиткерләр алда 2 елда, 5-6 ел булсын, сатырга кирәк. Яшәргә кирәк, тагы да күбрәк итеп. Яхшырак итеп яшәргә кирәк. Аның өчен бөтен әйбер бар, авыл хуҗалыгы продукциясе. Рәхмәт. Сорауларыгыз бар? Исәнмесез, Нәҗип Нақипович, исемем Марат, Татар-Информнан. Сезгә 3 сорау бар иде. Менә бу киләсе елдан шәхси хуҗалыкларга нинди ярдәм төрләре каралган? Монысы беренче сорау. Һәм икенчесе, Татарстанда экзотик терлек асрау очраклары булмадымы һәм ниндиләре планлаштырыла киләсе елда? Һәм өченчесе, бу Татарстанда менә бу терлекчелек өлкәсенә белгечләр буенча кытлык бармы? Шундый сораулар иде. Шәхси хуҗалыкларга алдагы елда каралган бөтен безнең ярдәм каралган, ул сатып алганда бирелә торган, читтән кайтарганда бирелә торган акчалар 30 сум күләмендә, Чит Республикадан кайтса 30 сум күләмендә алар каралган барсы даган. Яңадан фермерлар буенча мин әйтеп киттем, бөтен безнең грантлар эшли киләсе елга барсы даган. Әлбәттә сез аны сайтын ачып карый аласыз. Әйткәнемчә, минем коллега аның буенча эшли бүгенге секендә, һәм бүген барайынданың ничектер бина киләсе елга йомгаклап, әзерләп торуы, закон кабул ителде бит дәүләт советы буенча алар бөтенесе дәгән бар. Мин аларны кабатлап тормыйм, анда шактый зур айбыр. Бөтенесе дә каралган. Әйткәнемчә 2 миллиардтан артык кеше форма бизнес канда ярдәм каралган. Икенчесе, менә бик авыр нәй әйттегез. Экзотик терлек буенча ул. Экзотик терлектә нәрсәне күз алдына дөя бар, матур гына эшләп килә. Лаештайда хәзер нигә күчердек Спаска, Спас районына. Яңадан мин инде теге өйдә тоткан балык торанда төрле йыланнардыр, ташбакадыр, алар турысын буенча төпләп әйтә алмыйм, алар турында, чөнки миндә андый мәгълүмат юк, бәлки ветеринария белә торгандыр, моны шәһәрнеке белә торгандыр. Теге страустар бар, бүгенге секендә төрле анда бизнес бирә торганнары әйтергә кирәк, менә монда Алла хәйресе, Ямаширгә барып кайттың, анда бөтенесе бар инде аларның. Төрле кошлар бар анда бүгенге секендә бизнеска керә торганнары. Теге промышленность күләмдә төрле нәрсәләр җитештерә торганны андый зур күләмдә бар дип әйтсәм әле бик дөрес түгел. Диюләр шактый бар инде. Диюләр шактый бар. Тагы нәрсәләр бар безнең экзотик. Күз алдына нәрсәне тасыз. Зур андый фирмалар әйтә алмыйм бар дип. Юк республикада. Аны кирәге бар микән? Аңа бик күп чыгым кирәк, тотарганнан соң җылы кирәк, үстерергә кирәк, ашатырга кирәк алардагыча. Шулай бит әле ул. Кадрлар буенча монысы бик төпле сорау. Рәхмәт монысына. Бу шактый катнаулы әйбер. Моның буенча эш алып барабыз. Менә моннан 5-6 еллык мин инде үзем тармакка зоотехниклар, ветврачлар буенча бар иде. 24 зоотехник менә бер елга алалар иде. 24 нәрсә, мин укыганда алар 100 иде. Без шул 95-96 чыгадыр, төрле җирләргә тараталар, 3 елга дип җибәрәләр. 24-ның әйтергә кирәк, аны 20 Казанда кала инде. Һәм безнең зоотехниклар арасында кем генә юк, нинди генә тармакта эшләүчеләр юк. Сөйли башласам, шамый торганы бар, үзегезгә сөйләргә дә була кайберләрен. Хәзер без аны 50-гә җиткердек.
2 мәртәбә арттырдык. Әлбәттә, ул бюджет белән исәпләнгән. Акча кирәк бит укытырга студентны 5 ел буе шулай бит. Аны шуңа җиткердек. Аннан соң укыту программаларын шактый үзгәрттек. Чыгып йөрергә, практикага йөрергә. Без укыган заманнарда безнең бар иде үч кызыбыз, ул юк кызганычка каршы ит комбинаты бар иде, анда безне өйрәтәләр иде бик ныклап. Алар да юк бүгенгесендә барып эшләргә. Шәхси хуҗалыкларның әйтим инде авыл хуҗалык предприятиеләр бик атлыгып тормыйлар кертергә, чөнки стресстерлеккә килеп керсәң анда шуны кайры көтү студент белән, ак халат белән башкача. Инде шуны исәпкә алып, менә республикабыз ярдәм итте ветеринария академиясына, аңа пристрой салып, бүгенге көндә кичкенә генә фирма салып ятабыз. Анда 6 сыер, анда сарыган, алар да бар булай да, берничә штук кенә. Шуны эшләп ятабыз бүгенге көндә. Бик ныклап ремонтлап чыгалдык. Яңадан менә лабораторияларга, башкаларга, башка уку классларына шактый күләмдә акча биреп, аларның дәрәҗәсен күтәрдек. Бүген яңа төрле аңа куйдык инде, төрле җиһазлар куйдык, аның буенча эш алып бардык. Һәм инде специалистларны әзерләү, белгечләрне төрле чит-илләргә чыгару, яңа предприятиеләргә, менә алдынгы авыл хуҗалыгы предприятиеләрне аларны беркетеп куябыз. Менә син барасың Челны бройлерга, син барасың Камабиконна, син барасың программага, син барасың Сабага. Сабада ачтык молочный бизнес академия дип атабыз, бизнес академиясе. Анда укытабыз, чит-илләрдән китердек менә. Ondan soң менә Белоруссиядан китереп укыттык, авыл хуҗалыгы идарәсенең начальникларын укыттык. Студентларыбызны шунда бардык. Менә тик тормыйбыз хәзер. Әлбәттә, күрәсе килә минем үземнең, шәхсән үземнең шушы авыл хуҗалыгы ветеринария академиясенең ушкызын. Менә яңа без укыганда шикелле булмаса да зур күләмдә ниндидер яңа тармакта. Моның буенча да бүгенге көндә эш алып барабыз. Менә Лаеш районында Нармка хуҗалыгы бар бит инде. Анда агрономнар әзерләү буенча, җир буенча менә Мурат Утович буенча шундый бурычлар куйды һәм юнәлеш алып барыла. Андагы бер фирманы алып, вет академия ничек дип әйтеп, аны булмый инде ул. Шунда бар укыта торган иде. Монда якында әйбәттәге. Менә без аны 19 елдан менә яңа елга киткәннән соң шушында эшли башлыйбыз. Эш алып барыла. Бик дөрес торамысы, бик авыр, әлбәттә җитмидәген. Аннан соң аларның менә институт бетердегән, бүген Челны бройлерга итеп куйдым икән, я булмаса ак барыс холдинг кашлай нигә тавык. Ул ике дөнья, бөтенләй икенче дөнья. Икенче дөнья. Менә китереп урнаштырдык, нидә азык әзерләү үзәге дип әйтик инде. Кармавод центр азык әзерләү үзәге. Китереп урнаштырдык, сөт шушы азык, шушы кеше, шушы тирлек, бер кеше әзерли, тракториста механизатордан киттек. Компьютерда бөтенләй бер куша Акыры башатабыз, 30 литрны 33-кә әйләндереп була. Әйләндерде дә 27-дән 30-га җиткерде вакыт хуҗалыгы. Шушы юнәлештә эшлибез. Аңа кирәк әлбәттә укыган, күргән, үз кулы белән тотып караган шушындый белгечләр кирәк. Дөрес әйтәсез. Проблемалар бар. Гел читтән дә кайтарып булмый. Аннан соң инде менә әле кичә укыттык, иртә белән барып килдем сәгать 9-да. Яңа төр безнең табигать ничек 50-гә 50. 50се җегетләр туа, 50се кызлар туа. Терлекчелектә шулай инде. Бер-бердә юк. Безгә кирәк күбрәк сөт алырга бит. Бүгенге көндә әйткәнемчә. Хәзер шуны ала торган фирма бар. Аны сарып әйләндерәләр. Синтрафуга дип әйтим инде, гади генә әйткәндә. Теге ничек, үгезләр чыга торган читкә тубата, ниләр таналар ясый торганы монда кала, шуны гына аерып алып, шуны белән каплатабыз. Бүгенге көндә күбрәк алар туа табигатькә дә кирдек моны. Шуларга өйрәттек. Менә кичә 87 кеше килгән иде. Мин уйлыйм, аның бер 50се үз эшендә, чын мәгънәсендә профессионаллар булырлар. Һәм инде үзләренең комплекслары, чөнки сыерларны чыгуы күп. 2 елда чыга да китә менә. Промышленность битендә, технологиялар тегендә. Җырып тора битонда бөтенесе дәгән. Төяк авыртулары, мастит башкалар. Безнең теге гади хуҗалыкларда сыерларыбыз менә авылда 12 ел торалар шулай бит. Тегендә 2 елда китә, алар тутырга кирәк, савырга кирәк. Менә шулай итеп аңа кирәк белгечләр, дөрес әйтәсез. Рахмат. Бу уку йортларын тәмамлаганнарын алар күп мөлеше калай икән, сез андый саннарын әйтә алмыйсыз? Менә безнең бүген зоотехниклар белән тәэмин ителеш 86%. Ветеринария врачлары белән шул тирәдә, но соңгы елларда менә авыл хуҗалыгы министрлыгының турыдан-туры кушу буенча без кеше белгечләр дип әйтик, ветсанитарлар, шуларны әзерләдек. Анда 15 көнне икәнне укытуларда авыл хуҗалыгында ветсанитарларны беләсез, фирмалар торган. Апалар һәр кешенең үзенең ярата торган ниләр, үзенең эшен ярата торган, белә торган шушындый
ничек дип әйтик, самородок ничек була татарча. Шундый кешеләр бар авылда, шуларны сайлап алып, шуларны укытып, менә шулар белән эшләйбез. Аларның әйбәт. Әйткән эшчеләр укыйлар, менә булай. Хәзер бөтен әйбер бар бит инде. Шушылай итеп, анда бөтен нәрсә конвейерга куелган, шушындый кешеләрне әзерлибез. Чыгасы менә бу нидән һәрнең авырлыкның чыгу юллары бар бит, аларны үз вакытында табып, үз вакытында белгечләр әзерләргә кирәк. Сорауларыгыз бармы? Рәхмәт. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезнең барыгыздан исәнлек, саулык, күрешергә язсын, ярдәмегезне тоеп яшибез. Рәхмәт.